أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Изге җомга көнне мин пәйгамбәребезне яратам дип исемләнгән акция кысаларында Татарстанның барлык мәчетләрендә дә, шул исәптән безнең районда да шундый чара узды. Акция барлык мөселманнарны берләштереп, пәйгамбәребез Мөхәммәдкә карата хөрмәт һәм ярату хисен күрсәтү, пәйгамбәрләрне сурәтләгән карикатураларга, рәсемнәргә ризасызлык белдерү максатыннан да оештырылды. Әлеге чараның изге нияте, асылы хакында районның имам хатибы Әнвәр хәзрәт Хәмитов сөйләп бирде. Ул узган Мәүлид ае, кешелек дөньясы, кешеләрдәге асыл сыйфатлар, бер-берсе белән мөнәсәбәт хакында, гомумән дөньяви вәгазьләрен мәчеткә җыелган халыкка тәкъдим итте. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән, менә бүген безнең бөткел Татарстанда, һәрбер районда, һәрбер мәчеттә бер зур чара уза, ул да булса пәйгамбәребезне, мин пәйгамбәребезне яратам дигән акция уза. Бу нәрсә белән бәйле? Ай дәвамында безнең бөткел Татарстан Диния нәзарәтенең җумһуриятендә булган һәрбер мәхәлләдә Мәүлид бәйрәмнәре, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә багышланган төрле чаралар узды. Бит инде соңгы вакытларда без йортларда гади генә теге Коръән мәҗлесе уздырып булса, хәзер исә моны шул Мәүлид бәйрәме вакытында кешеләр йортларына, әбиләрне, бабайларны, хәзрәтне чакырып Мәүлид ашларын уздыралар. Һәм бу бик күркәм эшләрдән булып тора. Кызганыч ки, әлбәттә, шул әйбердә менә бу Мәүлид аенда дөньяда бер зур фаҗига булды. Әлбәттә, инде башка фаҗигалар белән аны чагыштырып караганда, ул теге фаҗигалар белән дә бер кебек, ләкин моңа бик зур игътибар бирелде. Ул да булса Франциядагы Шарли Эбдо дигән журналның редакциясендә булган менә бу террористик бер акт, андагы эшчеләрне ату, үтерүләре. Аны ничектер менә шул ислам дине белән, пәйгамбәрбез белән бәйләргә тырыштылар. Ләкин әгәр дә без үзебезнең динебезне һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормышын, аның сүзен, аның вәгазьләрен карый торган булсак, һичшиксез бу динебезгә дә һәм пәйгамбәрбезгә дә бер нинди бәйлеге юк моның. Бит без әгәр дә берәр кеше ниндидер җинаять эшләсә һәм аның муйнында берәр тәре була микән, яисә аның күкрәгендә теге коммунизм вакытындагы компартияның берәр значогы эленеп тора микән, шул була торган булса, без бит әйтмибез, моны христиан дине эшләде бу җинаятьне дип. Без әйтмибез, аны коммунистлар эшләде бу җинаятьне дип. Без әйтәбез, менә шул җинаятьче, менә шундый эшне, шундый бик пычрак булган эшне эшләде дип әйтәбез. Кызганыч, монда ничектер аны ислам дине белән бәйләргә булдылар. Ләкин әгәр дә без менә шул Шарли Эбдо дигәннең редакциянең әзрәк нинди эш алып барганын карый торган булсак, бик фахиш, пычрак булган эшләр алып барган. Ул хәтта Гайса алейһиссәламны да бик шундый матур булмаган сирәттә Аллаһ Тәгаләне, Мәрьям анабызны бик әшәке сирәтләр итеп чыгарган да булган. Сүз иреге дип әйтәләр бүгенге көнне. Менә сүз иреге дип, мәсәлән, безнең дәүләттә, әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгалә насыйп иткән безгә менә шул Россия дәүләтендә яшәргә, сүз иреге булган күрәтә КВНда булсын, телевизорда булсын, күп җирләрдә безнең дәүләт башчылары турында көләләр, шут итәләр, ничектер мәзәкәрәк анекдотлар да уйлап чыгаралар. Һәм шул сүз иреге булганга күрә аларга беркем бернинди һөҗүм ясамый. Инде менә шул Шарли Эбдоның тарихын карасак, Саркози президент булганда аның улына карикатура язып чыгарга һәм шул ук вакытны аның рәсем ясаган кешене эштән алып аталар. Бүгенге көнне дөньяда 1,5 миллиард кеше, әле 1 миллиардта оннан 6 кеше мусулманнарга аларны рәнҗетә торган рәсемнәр чыгара. Шул ук вакытны христианнар 2 миллиардтан артыграк христианнарны рәнҗетә торган сирәтләр чыгаралар.
ул вакытның бернинди сүз юк. Беркемне беркем тими, сүз иреге дип әйтелә. Кайчан кемнедер, ниндидер теге властьта түрәдә булган кешене әз генә тия икән, ниндидер аларга карата һөҗүм бара. Әлбәттә, бу ялган, бу дөрес түгел. Инде төп үзебезнең динебезгә кайта торган булсак, кадерле җәмәгать, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадис шәрифендә әйтә, гөнаһларның иң зурысының зурысы ди, бер кеше үзенең әти-әнисен сүксә ди. Сахабалар шаккатып аннан сорыйлар: "Я Расулулла, ничек инде кеше үзенең әти-әнисен сүгәлә?" ди. Пәйгамбәрбез әйтә: "Әгәр дә берәр кеше икенче бер кешенең әтисен сүгә торган булса, әнисен сүгә торган булса, теге кеше аңа җавап кайтарып, аның әти-әнисен сүгә ди." Ягъни монда кеше үтерү генә түгел, хәтта башка кешене рәнҗетергә, аның менә бу рухи ниндидер бәйле булган әйберләрне, аның кыйммәтлекләрне, ценностьлар дип әйтәбез бит инде. Моны шул әйберләрне рәнҗетергә безгә ислам дине тыя. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә ачыктан-ачык аятта әйтә: "Сез ул ялгышып йөргәннәрнең батил булган илаһларын сүкмәгез" ди. Чөнки нәтиҗәдә алар аннары соң Аллаһ Тәгаләне сүгәчәкләр ди. Аллаһ Тәгалә безне тыя, Пәйгамбәрбез шуннан тыя. Һәм Пәйгамбәрбезнең әгәр дә без тарихын карасак, ничек итеп ул кешеләрне дингә җәлеп иткәнен карый торган булсак, һәр вакыт кешелек дөньясының кешелек сыйфатын искә күтәрү. Кешене җәмгыятьтә һәр бер кешене аның җәмгыятьтәге тоткан урынынан карамастан, гади генә ул бер эшчеме, ул түрәме, һәр бер кеше ул шәхес икәнлеген Пәйгамбәрбез күрсәтергә тырышты. Кыямәт көнендә кайчан Аллаһ каршысына бөтенебез килеп басканда, Пәйгамбәрбез безгә шәфагать итә. Ул безнең өчен Аллаһ Тәгаләдән сорый. Һәм бүгенге көнне менә шул бөтен мусламан өчен, мусламан дөньясы өчен иң якын булган зат, иң яраткан, сөйгән зат Аллаһ Тәгаләдән соң. Пәйгамбәрне әлбәттә төрле журналларда карикатураларны чыгару, ул һәрбер мусламанның калбенә, иманына барып бәрелә. Аны рәнҗитә. Шуңа күрәдән әлбәттә инде моңа карамастан без мусламан кешесе буларак Пәйгамбәрбез бит безне өйрәтте. Нинди генә эшләмәсәң дә яхшы ягы белән эшлә ди. Әгәр дә берәр сүз сөйләсәң ди, хәерле сүз сөйлә ди. Әгәр дә аны булдыра алмасаң, дәшми тор ди. Бүгенге көнне без бөтен Татарстан мусламаннары моны шул акциядә катнашабыз иншаллах. Вәгазь изге җомга намазы белән бәйләнеп дәвам итте. Өлкәннәр белән бер рәттән кичкенә балаларның да бер сафка басып намаз укулары бик күркәм күренеш. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Ийяка нa'буду ва ийяка настаин. Аллаһ Тәгаләгә инанган һәр кеше аның кануннарын хөрмәт итәргә тиеш. Мәчеткә йөрүче дин әһелләре һәрберсе Пәйгамбәрне олылау хакында хадисләр китереп, аның изгелеге турында теләп сөйли. Бу иң зур бәйрәмнәрнең зурысы. Без Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлламгә һәр вакытта да зур хөрмәт күрсәтергә тиешбез. Biz her kaysımızda Peygamberimizin varlığın birliğine inanıp onurga dualar kılıp yaşarga tiyişbiz. Bizning Peygamberimiz bizni şu nadanlık yolundan, yaktanur kırılan yoluna çakırışı, çıkarışı, bizni baxtli itüşü, bizni dinge bastırışı, bizni namazlarga iretüşü, bir Peygamberimiz Allah'ın rahmeti bilen bizni ol indevşi. Bütün nindigine kıyınlıklar bulsa da ol ümmetim deyip yürüdü. Bizi turunda uylamadı. Her vakitte de ümmetin uyladı. Üzerine nindi ağırlıklar kilse de ümmetine jеңillikler tirdi. Peygamberimizin hadisi var. Şulayı. Kim mine dünyada yaşayan vakitte her günü salavatlar etse, ul minin bilen birge cennetlerde bulur degen. Ul bizni kıyamet gününde bizni karşı alır cennetlerge bizni ümmetin alıp girer inşallah. Bir Allah Teala'nın kulunda, Allah Teala'nın rahmeti bilen, Allah Teala'nın hikmeti bilen bizge peygamber indirip şuşu peygamber bizni imandan ayırmadı. Şuşu iman bilen biz ebi babalarımızdan kilip şuşu günge kadar
Kur'an yugarmışı şu Kur'an bilen, Peygamberimizin hadisleri bilen yaşayız elhamdülillah şükür. Җомга намазыннан соң мәчеткә килүче һәр кешегә Пәйгамбәребезне олылау һәм ярату сүзләре язылган махсус күкрәк билгеләре таратылды. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кул һуаллаһу аҳад. Аллаһус-самад. Лам ялид ва лам юлад. Ва лам якун лаху куфуан аҳад.